Марат КВН командасы. Әйдәгіз. Шолы татар кызлары, иң-иң крутойлары, машинаны йөртәбез, урамнарда йөрмәгез, иш белән ашамыйбыз, сәгатькә карамыйбыз, алкышларны жәләмә, шибәр кызлар сәхнәдә. Сәлам! Сезнең каршыгызда Марат КВН командасы. Татар лигасының иң шибәр кызлары. Тоқтағыз, қызлар. Қызлар, сіз менің турында ұнтығыз бұғай. Таныш булыгыз, безнең секс символ Марат. Аңлаугызча, ул безнең институттагы бердән-бер егет. Бірден-бір егет, мыйыклы қызлар. Біләсігіз келсе, мені институтта бүтін қызлар ярата. Орыслар әйтмешли, бьют, значит любят. Кызлар, мен командадан китәм. Азалия, туқта. Біздің шығышыбыз әлі башланмады. Сен инде китәсең. Нәрсе булды? Сіз күрмейсіз мәлі, біз бит бір түрлі киінген. Қызлар, житі, болды. Болды. Селфи! Тынышланды. Қаршол қызан, шолы қызлары! Башлыйсызлар! Тағын бір тапқыр, сәлем дуслар! Әйдәгіз инде башлык, күз алдына китерегіз ике дус кыз. Сен неге елайсың? Нәрсе болды? Қора, мин таза! Сен тазамы? Сен меңа қора, ненде құрсақ, ненде бұтлар. Вот мен таза, сен жоқ. Рахмет, Эльвина. Нәрсе болды? Мен таза! Туйда шешек бәйләме тұтқан қызлар үзләрін түрліше тұталар. Кызлар, аның белән нәрсә булды ул? Аның хризантемага аллергиясы башланды. Әйдәгез булышыйк әле. Юк, кирәкме, йөгерсен әйдә. Ашханәдә булган хәл. Менә сиңа, мин ашханәгә кирдемме соң? Нигә монда кеше шулай эс? Сез соңгымы? Әйе. Мин сезнең арттан. Ярар. Азалия, сәлем. О, сәлем, әйдә бас монда. Ярар. О, Света, кил монда. Мин аннан соң. Анда мин. Диана, сәлем! Ғафу етегіз. Юк, туктагыз әле. Юк. Институтта танышлар аз булган беренче курс студентлары. Без сезнең белән. Гафу итегез, мин аннан соң идем. Мондый хәлләрдә булгалый. Күз алдына китерегез, әбине бабай үпкәләткән. Пошел ты! Әйттем бит инде шалтыратма дип! Алло, әйе. Үткәннәрне кире кайтарып булмый, әхәт шалтыратма миңа!
Мәдинә, гафу ит мине. Кирәк мин синең чәчәкләрең яратмыйм син Әхәт. Әхәт, мин сине яратам. Аха, яратасыңмы? Әхәт, кабәхәт. Мәдинә! Һәм нәтиҗә ясап әйтәсебез килә. Без сәхнәдә беренче тапкыр. Сезгә безнең чыгышыбыз ошагандыр. Ошамаса, бүтән командаларны карарсыз. Марат КВН командасы, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.